Biz bir ota-ана балалары, тәгәрәшеп үстек bir өйдә. Кем кияүгә чыгып, кем өйләнгәч, яши башладык төрле җирдә. Үзгәрде дөньяга карашыбыз, аерылды безнең фикерләр. Яңа тормыш, яңа дуслар белән, без кемнән ким, дөнья иркенле. Һәр кемнең үз ие, үз көе дип, арткы планга күчте туганнар. Ярдәм кирәк чакта искә төшә, ник килмиләр, кая булганнар. Дуслар булып кына кала, туганнар кирәк ул һәр чакта. Аңлау гына җитми, йөрәк белән тою кирәк безгә бу хакта.